إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә Аллаһының рәхмәтен алып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аның әмерләрен тиешенчә үтәгез һәм тыйганнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең ай һәм елларында, көн һәм төннәрендә зур хикмәтләр бар. Һәр көн һәм һәр төн кешенең кылган гамәлләрен җыючы сандыклар булып тора. Кемдер шул сандыкларга изгелекләр җыярга тырышса, кемдер аларны гомере буе явызлыклар белән тутыра. Соңыннан әҗәл килеп, ул сандыкларны ябып куя. Иман әһелләре күбрәк сандыкларына изгелекләр җыйсын, күбрәк ихлас тәүбәләре белән гынахлардан арынсын дип, Раббыбыз Аллаһ безгә айырым дәрәҗәле, айырым фазилетле көннәр һәм айлар бирә. Шушы көн һәм төннәрнең кадерен белеп, шуларда айыруча тырышлык кылган, изгелек кылган мөмин ул бәхетледер. Шул изге көннәрнең, изге төннәрнең, айларның кыйммәтен аңламыйча, ул кадерле мизгелләрне гафиллектә үткәреп, үзен шул хәерлелекләрдән мәхрүм иткән кеше, анысы бәхетсездер. Аллаһ Тәгаләнең безгә бүләк итеп биргән Мухаррам айы 2-3 көннән иншалла баштана. Бүген Зөлхиҗҗә айының, ягъни хиҗри календарның соңгы айы, декабрь айы кебек, соңгы айы бүген аның 27-нче көне. Димәк, 1-2 көннән яңа, мөселманның яңа елы, Мухаррам айы башланачак. Һәм Мухаррам айы ул Аллаһының харам кылган. Мухаррам сүзе харам кылынган дигән сүз. Харам кылынган айы булып тора. Ни өчен ул харам кылынган? Чөнки бу айда айыруча безнең өчен гынахларның гынахасы күп була. Һәм кылган изгелекләребезнең дә изгелеге, савабы күбрәк итеп языла. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә Мәккә җирләрен харам кылды. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә Бәйтуллаһил Мухаррам диде. Аллаһның йорты харам йорты диде. Ни өчен? Чөнки ул урыннар айыруча изге. Безнең өчен айыруча хөрмәтле булып торалар. Һәм Тәүбә сүрәсенең 36-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Инна иддаташ-шухури индаллаһи 12 шахра фи китабиллаһ, яума халакас-самавати вал-ард,
Аллаһы Тәгаләнең ди, жир һәм күкләрне юктан бар кылган көннән башлап ди, ай саннары 12 ди. Карагыз, Аллаһы Тәгалә галәмнәрдә жир һәм күкләрне бар иткәндә үк 12 айны билгеләде. Димәк, біз білген 12 ай ол инде дөньяның башыннан ук бара. Минха арбаатун хурум ди. Шушы 12 айның 4-сі харам айлар ди. Харам айлар ди. Залика динул қаййим. Бу Аллаһының иң ныклы, иң дөрес дине. Фала тазлиму фихинна анфусакум. Һәм шушы айларда үз-үзегезгә золымлык кылмагыз ди. Ягъни гынахка шумып, гынах кылып үз-үзегезне халак итмәгез, үз-үзегезгә карата золымлык кылмагыз диде. Һәм Аллаһы Тәгаләнең фала тазлиму фихинна анфусакум дигән сүзе шушы айларда сез үз-үзегезгә золымлык кылмагыз дигәнне Ибн Аббас сахабалардан зур тәфсир галиме әйтте. 12 айда да Аллаһ үз-үзеңә золымлык кылуны харам кыла диде. Ягъни 4 айда гынах кылмыйсың да, калган 8 айда рахатланып гынах кылып яшисеңме? Юк. Аллаһ Тәгалә 12 айда да харамны харам кылды ди. Ләкин 12 ай арасыннан Аллаһ айырып 4 айны әйтте ди. 4 айны әйтте ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ ди бу айларның хөрмәтен күтәрде ди. Хөрмәтен күтәрде ди. Ул айларда кылынган гынах зуррак итеп языла ди. Башка айларга карый. Һәм ул айларда кылынган изгелек күбрәк языла савап итеп башка айларга карый ди. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, 4 ай. Бу хакта Имам Бухари риваятында килә, сөйкле пәйгамбәребезнең шундый сүзләре. Заман ди, вакыт. Үзенең ди, Аллаһ җир һәм күкләрне булдырган көндәге рәвешенә кайтты ди. Башта ничек булса, шул вакытка кайтты ди. Ел ди, 12 айдан тора ди. Шуларның 4-сі харам айлар ди. Ул харамнарның 3-сі bir артлы килә ди. Һәм пәйгамбәрбез санап китте. Зулкагда айы, Зулхиҗҗа айы һәм Мухаррам айы ди. Димәк, без инде сезнең белән 2 ай харам айларда яшибез. Хәтта карагыз, места заповедник диләр. Нәрсә ул заповедник? Ул урында ау тыелган. Ул хөкүмәт дәүләт тарафыннан айыруча кыйммәтле дип саналган урман кыры булсынмы шундый урын, аны хөкүмәт айыруча саклый. Аллаһ Тәгалә харам дип харам җирләрне саклый. Ул места заповедные була. Мечеть заповедные, запретные дип әйтәбез. Менә шуның кебек 2 ай без харамда яшибез. Хәзер 3нче айга күчәбез. Мухаррам айы диде. Һәм Җумада белән Шагбан арасында Рәҗәб айы диде. Димәк, 4 ай харам. Зулкагда, Зулхиҗҗа, Мухаррам һәм Рәҗәб айы, ул инде Рамазанга кадәр Шагбан булса, Шагбан алдыннан Рәҗәб килә. Менә бу 4 харам ай булып тора. Бу хадис Бухари риваятында килә. Һәм Аллаһының илчесенең сөннәте шакыра безне Мухаррам айында айыруча күбрәк изгелекләр кылырга. Һәм шул изгелекләрдән дә сөйкле пәйгамбәребез өндәде безне ураза тотырга. Әйе җәмәгать, Мухаррам айының уразасы бар. Имам Муслим риваятында килә, сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазаннан кала ди. Карагыз, после месяца Рамадан ди, самый великий пост, самый наилучший пост – это пост месяца Аллаха Мухаррам ди. Карагыз, Рамазаннан кала. Әлбәттә, Рамазан ул фарыз уразасы. Фарыз белән сөннәт, нәфил берничектә чагыша алмый. Шуңа күрә иң изге ураза Рамазан уразасы. Ләкин Рамазаннан соң
нинди ураза изге микән дигән сорау туса, менә пәйгамбәребезнең җавабы: Аллаһның айы Мухаррам уразасы диде. Ә фарыздан кала иң саваплы намаз төнге тахаҗуд намазы диде. Бу имам Муслим риваятында килә. Һәм менә бу хадистән без күрәбез, карагыз, сөйкле пәйгамбәребез Шахруллахил Мухаррам диде. Аллаһның айы Мухаррам диде. Ни өчен? Галимнәребез әйтә, әгәр дә сөйкле пәйгамбәребез ниндидер җөмлә төзелешендә ниндидер бер сүз керткән икән, димәк бу тик томалга түгел. Пәйгамбәребез бер кашанда җөмләсен матурлык өчен генә төземәде. Аның җөмләсендә һәр сүзендә хикмәт бар иде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Уллимту би җавами'ил калим. Аллаһ миңа кыска җөмләләр итеп, ләкин бик эчтәлекле итеп сөйләргә кушты ди. Башка пәйгамбәрләр дә алай сөйли алмады. Пәйгамбәребезнең җөмләләре кыска, ләкин ул каймак булды. Аның сөт суы булмады бер кашанда. Ул каймак. Шуңа күрә аның сүзләрен галимнәр зур-зур китапларда ачалар. Яшәгән сайын ачалар. Һәм менә шунда пәйгамбәребез әйткән икән, Мухаррам айы дип кенә түгел, Аллаһның айы Мухаррам дип, бу Аллаһның айы дип аталган икән, димәк бу айның отдельный статус. Айрым моның дәрәҗә. Һәм менә бу айда сөйкле пәйгамбәребез чакырды безне ураза тотырга. Карагыз, җәмәгать, субханаллах. Нинди хикмәт. Аллаһ безне Рамазан айында ураза тоттырып ныгытты. Ләкин Аллаһ безне ел дәврендә һаман шушы гыйбадәткә кайтарып, һаман безне ныгытып тора. Хакыйкый мөселман ул бит фарыз белән генә яшәми, ул сөннәтләрне торгыза. Ул пәйгамбәребезнең сөннәтен терелтә. Шуңа күрә Рамазан бетте, ураза дәвам итә. Аллаһның илчесе чакырды безне Шәввал уразасын тотырга. Аллаһның илчесе чакырды безне дүшәмбе, четверг, понедельник, четверг, атна-кич уразаларын тотырга. Аллаһның илчесе безне чакырды 13-14-15 тулы ай төннәренең көндезләрендә ураза тотырга. Аллаһның илчесе чакырды безне Зулхиҗҗәдә ураза, Гарафәдә ураза, 2 еллык гынах кичерелә диде. Карагыз, ураза безне җибәрми. Ул һаман безнең белән. Менә безнең баштана яңа ел Мухаррам айының тагын уразасы килде. Һәм иң изге Рамазаннан кала ураза Мухаррам айының уразасы ди. Ни өчен шулай? Ни өчен Рамазанда гына түгел, ураза безне ел дәврендә озатып килә? Чөнки җәмәгать ураза тотуның бигрәк тә җәй көнендә мәшәкате бар. Ашыйсы килә бит. Рәхәтләнеп шәсе килә. Бигрәк тә безнең мул заманада нәрсә телисең, шуны ашыйсы килә. Бер җыелып кахва, кофе эчәсе килә. Шулай бит. Ләкин юк. Нәфесне ризык ва эчемлектән һәм башка гынахлардан тыюның бәрәкәте бик күп. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребезнең сөннәте безне һаман эләктереп, теге тәмне капучиналардан, тәмне кофелардан, тәмне ризыклардан сүрәп чыгарада, әйдә уразага кер дип безне туры юлга бастырып тора һаман. Менә бу хикмәт, җәмәгать. Хикмәт. Һәм шуңа күрә Абу Умама дигән сахаба булды. Ул килеп, я Расулалла, син миңа өйрәт әле шундый бер изге гамәл ди. Шушы гамәлем белән Аллаһ миңа дип бик күп файдалар китерсен ди. Шушы гамәлем сәбәпле ди. Өйрәт әле шундый гамәлне ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ураза тот диде. Тот ураза, чөнки уразаның тиңдәше юк ди. Нет ничего равного посту ди. Нәрсәдә нет ничего равного посту? Уразаның файдасында. Уразаның сине тәрбияләвендә. Садака биреп кенә уразаны кайтарып булмый. Шуңа күрә садаканың үз файдасы, тәрбиягә үз йогынтысы, үз өлеше, уразаның үз өлеше. Шуңа күрә ураза биргән тәрбияне башка гыйбадәт бирми. Ураза биргән әҗерне башка гыйбадәт бирми. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ураза тот диде, аның тиңдәше юктыр диде. Һәм шулай ук җәмәгать Абу Усман ан-Нахди әйткән:
изге сәләфләребез, ягъни сахабалар, табигиннар, безнең зур галимнәр, менә шушы мәзһәбләрне нигез салган Абу Ханифа хәзрәтләре, Имам Малик, Имам Шафиғи, Имам Ахмад хәзрәтләре, булар бөтенесе керә шул сәләфләргә. Изге сәләфләребез ди, ел дәврендә ди, айрыша үстен кылдылар 3-10 көнлекне ди. 3-10 көнлек, 3-10 десяток диде. Шуларның беренчесе ди, Рамазанның соңгы 10 көне ди. Монда хадисләр китерергә кирәкми. Рамазанның соңгы 10 көне ураза айында да, Рамазан айында да нинди дәрәҗәле икән. Беренчесе Рамазанның соңгы 10 көне ди. Икенчесе Зөлхиҗҗәнең беренче 10 көне ди. Карагыз. Корбан айы башланды. Беренче көннән алып Зөлхиҗҗәнең Корбан 10-нчы көн. Шулай бит. 9-ы нинди көн? Гарафа көне. Бу иң изге көннәр. Һәм менә җәмәгать, шунысы безнең хикмәтле, безнең сөннәтне аңлау дәрәҗәсе мисаң. Көне төне килә безгә хадисләр Корбан турында нәрсә? Тырнак кисергә ярамый, җәш кисергә ярамый. Мин пәйгамбәребезнең бу хадисенә каршы килмим. Һәр хәлдә Ханафи мәзһәбе моны ваҗиб итеп куймаса да. Ләкин җәмәгать, бу беренче 10 көндә шул гына менә изгелек. Нигә без башка изгелекне? Хәтта җәмәгать кайбер галимнәр сорау куйганнар. Бу кичкенә галимнәр түгел, бу минем кебек кичкенә хәзрәтләр түгел. Юк, бу галимнәр турында сүз бара. Алар сорау куйганнар борынгыдан. Кайсы 10 көнлек саваплырак микән? Рамазанның соңгы 10 көне микән? Әллә Зөлхиҗҗәнең беренче 10 көне микән дип. Изгелек өчен, намазлар өчен, гыйбадәтләр өчен. Кайсысы микән? Сорау куйганнар. Димәк, аларның дәлилләре бар нәрсәгә? Беренче Зөлхиҗҗәнең Корбан айының беренче 10 көне хәтта изгелек кылу өчен хәерлерәк булырга мөмкин Рамазанның соңгы 10 көненә карайды. Бу бәхәсләй бердер, ләкин галимнәр бу сорауны куялар. Һәм кайбер галимнәр шуны өстен күрәләр. Шуңа күрә беренче 10 көнлек Рамазанның соңгы 10 көне, икенче 10 көнлек Зөлхиҗҗәнең 10 көне беренче, ә безнең үтә дә китә. Менә шул тырнак абсурдайт итеп ни генә. Үтә дә китә ул. Һәм соңгысы Мухаррамның беренче 10 көне ди. Карагыз, сәләфләр шушы 3-10 көнне зурлыйлар иде, һәм бу 3-10 көнлектә күбрәк изгелекләр кыла иде. Һәм җәмәгать Мухаррам айы белән безнең яңа елыбыз башлана. Карагыз, Аллаһы Тәгалә алдагы елны тәмамлый 2 харам ай белән. 2 ай безне кисәтә. Сак булыгыз, золымлык кылмагыз, гынахтан арыныгыз ди. Әзерли, елны озатабыз тақвалык белән. Беренче ай, январ кебек Мухаррам килде, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу харам ай ди. Мухаррам ди, харам кылынган ди. Елны чакыра безне изгелек белән тамамлап, елны каршы алырга, озатырга изгелек белән, каршы алырга изгелек белән. Һәм Ибн Раҗаб рахимаһуллаһ бу хакта шулай язган. Кем Зөлхиҗҗәнең уразасын тотса, аннары соң Мухаррамның уразасын тотса, ул үзенең елын изгелек белән тамамлап, яңа елын изгелек белән башлаучы булыр ди. Бәлки бөтен елы да изгелек итеп язылыр ди. Ягъни елны изгелек белән башлаган өчен, ураза белән, елны изгелек белән тамамлаган өчен, бәлки Аллаһ аның бөтен елын изгелек белән языр ди. Кемнең гамәленең башы итагать белән башланып, ахыры итагать белән тамамланса ди, ул шушы 2 гамәле арасында да шул гамәлләрдә кебек булыр ди. 2 гамәл арасында. Елны башлады ураза белән, елны башлады, тамамлады ураза белән, Аллаһ шуның өчен аның бөтен елын уразада үткәртә һәм аның әҗр савабын бирер ди. Һәм җәмәгать менә хәтта көн, карагыз моның хикмәте. Мөселманның көне нәрсә белән башлана? Күзен ачты, тахарат алды, иртәнге намаз. Ягъни көне башланды иртәнге намаз белән. Тамамланды, ясту витр намазлары белән тамамланды. Ягъни көнеңне башласаң изгелек белән, үткәрәсең изгелектә, тамамлыйсың изгелектә. Хәтта җәмәгать русларда да шундый әйтем бар, шулай бит. Как год встретишь, так его и проведешь ты. Шуңа күрә шишә кочаклап, ел буе эчмәгән аракыны эчеп күпме кеше каршы ала, баш төзәтеп узата, шулай бит инде. Менә шуңа күрә бөтен ел шундый хәлдә китә. Ә мөселманның елы да, көне дә
изгелек белән башланып, изгелек белән бетә. Шулай ук җәмәгать Мөхәррәмнең беренче 10 көне турында берничә сүз әйтәсе килә, чөнки бу Мөхәррәмнең беренче 10 көне бигрәк тә Гашура көне. Бигрәк тә Гашура дигән сүз, аның тәрҗемәсе 10-нчы дигән сүз. 10-нчы көне. Бу борынгыдан килгән изге көн булган. Хәтта борынгыдан килгән яһудиләр бу көнне зурлаганнар. Бу көнне хатыннары бизәнә ясана торган булган. Бу көнне яһудиләр ураза тотканнар. Ни өчен? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ибн Габбас әйтә, бу Имам Бухарида килә, Мәдинә шәһәренә хиҗрәт кылгач ди, ул күрде Гашура сайын яһудиләрнең ураза тотуын ди. Шуннан соң сорады, бу нәрсә бу ди? Нигә сез ураза тотасыз? Шуннан алар әйттеләр ди, бу изге көндә Аллаһ Бәну Исраилне һәм Мусаны коткарды Фиргавуннан ди, дошманнан ди. Шуңа күрә Муса шатланып бу көнне шөкер итеп ураза тотты ди. Без дә шуңа ураза тотабыз дип әйтте. Һәм шуңа күрә сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Минем хакым диде Мусага, сезнекеннән күбрәк диде. Шуңа күрә мин бу көнне ураза тотам диде, һәм нәрсә? Өммәтен дә ураза тотырга чакырды. Хәтта җәмәгать Курайшилар, менә путларга табынучылар Гашураны зурлыйлар иде. Гашура көндә гыйбадат кылалар иде. Хәтта Айкрим әйтә, җахилият чорында ди, әгәр дә Курайш кабиләсеннән берсе ниндидер бер начар эш эшләсә ди, гынах эшләсә, һәм ул гынах күңеленә авыр килсә, ул әйтә иде ди, менә Гашура җитсә ураза тотам да китә ул дип әйтә иде ди. Ягъни карагыз, путларга табынучыларда да кирип калган борынгыдан нәрсә? Гашураны зурлау. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хиҗрәт кылып яһудиләрнең ураза тотуларын күреп чакырды өммәтне Гашурага. Һәм Гайша радиллаһу анха әйтә, сөекле пәйгамбәрбез ди, пәйгамбәрлеккә кадәр дә җахилият чорында да Гашурада ураза тоткан ди. Һәм Гашура уразасы беренче ваҗиб була. Ләкин аннарысын Аллаһ Рамазанны фарыз кыла, һәм Гашура фарыз ваҗибтан күчә нәрсәгә? Сөннәткә. Ләкин сөннәт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул сөннәткә бик каты чакырды. Һәм нәрсә диде? Кем Гашура көнендә ураза тотса диде, кто будет совершать пост в день Ашура, я надеюсь, что Аллах простит ему грехи за 1 год диде. Бер көн ураза тоткан өчен мин өметләнәм диде, Аллаһ аның 1 еллык гынахларын кичерер диде. Һәм шулай ук җәмәгать Гашура янында әле Тәсуга да бар. Тәсуга 9-нчы көн дигән сүз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 10-нчы көнне ураза тотканда нәрсә диде? Исән сау булсам, киләсе елга 9-ында тотачакмын диде. Исән сау булсам, 9-ында тотачакмын диде. Бу безне чакыра, кемнең мөмкинлеге бар? Унысы гына түгел, 9 көнне дә ураза тотарга, иншалла моның әҗре, моның бәрәкәте бик күптер. Шуңа күрә җәмәгать иң беренче чиратта менә бу тарихны, менә бу Мусаның кытылуын, аның башка нәрсәләрендә бәйлиләр, вакыйгалар, бөтенесен сөйләп тормыйм. Менә бу сөннәтне без мөселманнар дәвам итәргә тиеш. Бу Гашура көнен. Түгел анда үзебезгә әйберләр казап, үзебезне кисеп, ватып, ниндидер матәм көннәре, кайгы көннәре үткәреп, түгел анда ниндидер гаитләр белән, бу гаит түгел. Ләкин Гашура көне ул изге көн. Һәм бу көнне ураза белән, зикр белән, гыйбадат белән без торгызырга тиеш. Һәм иншалла безнең инде 8-9 яңа ел башланса, инде 18-19 безнең булачак Гашура көне. Шуңа күрә сорашып торыгыз, белешеп торыгыз, календарьларыгызга, планингларыгызга, органайзерларыгызга язып куегыз. Хәзрәтләр булса, ул көннәрне ашларыгызны ифтарга күчерегез, никахларыгны ул атна уртасы була. Шуңа күрә бу көнне без ураза тотырга тиеш җәмәгать. Һәм сахабалар үзләре генә түгел, хәтта балаларын да әзерлиләр иде. Менә фәлән көнне ураза тотабыз. Ачлыкка балалары елый башласа, аларга уенчыклар бирәләр. Уенчыклар бирәләр. Хәзер кояш байый балам дип, аларны кичкенәдән шушы Гашура көннәрен зурайтырга, зурларга, шушы ураза гыйбадәтенә тәрбиялиләр иде. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә хәерле тормышлар бирсен, хәерле еллар бирсен. Һәм инде шушы Мөхәррәм айының розаларын тотып, гыйбадәтләрен кылып, иң мөһиме Тәсуга, Гашура көннәрен кулдан ычкындырмыйча,
инде аларның да әҗеренә ирешергә насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.